Кадерле дуслар, кунаклар, коллегалар да бар монда. Шундый суык, өшеп катырлык көнне монда килеп җиткәнегез өчен, безнең белән булуыгыз өчен аерым рәхмәт. Вакыт һәрберебезнең яңа елга кадәр санаулы көннәр калып бара. Шуңа күрә вакытыбыз тыгыз. Сезнең вакытыгызны күп алмаска тырышырмын, мөмкин кадәр тизрәк, җитезрәк булырга. Менә монда үзем яздым да инде журналларның ел нәтиҗәләре, ләкин аларны сөйләп бетерер өчен, еллык эшләнгән эшләрне сөйләп бетерер өчен көн түгел, ай җитмәс. Шулай бит, сез аны беләсез. Шуңа күрә бүген без теге танышуыбызны тезислардан башларбыз. Дөрестән дә журналлар бетә, балалар татарча журналлар укымый дигән заманада татар балалар басмалары бүген үсеш чорын кичерә. Салават күперенең тиражы соңгы ел, ел ярым эчендә ике тапкыр, Сабантуйныкы өч тапкыр үсте. Һәм моның турында без аерым әле мөмкин булса миңа сөйләрмен презентациядә дә. Ләкин иң элек без менә бу үсешнең бик этәргеч булган безгә һәр яклап ярдәм иткән Шамил Садыковка, Шамил Мөхәммәтовичка сүземне бирәсем була, чөнки әлеге үсешнең бик зур өлеше нәкъ менә сезнең ярдәмегез белән мөмкин булды. Шамил Хәҗ, сезгә рәхмәт үз йөземнән. Буш сүзләр түгел, сүз өчен сүз түгел, ә дөрестән дә шулай. Без көн саен күрешәбез, көн саен бергәләп эшлибез һәм рәхим итегез. Хәерле көн, милләттәшләр! Бик шатмыз сезне монда күрүгә. Әлбәттә, э, Татмедиа зур оешма, бездә телеканаллар, радио, газет, журналлар да бик күп. Ләкин Салават күпере һәм Сабантуй журналлары безнең иң яратканнарыдыр инде. Нәрсәгә? Чөнки э, туган телгә мәхәббәт, туган телне өйрәнү, э, ул кечкенәдән бала чактан башлана. Әгәр дә шушы яшьтән үк без кечкенәдән балаларга шушы татарлыкны, татарлык орлыгын, милли хәзинәләребезне салып калдыра алсак, алардан э, зур өмет, чын милли шәхесләр булып үсүләренә зур өметебез бар. Шуңа күрә безнең бик зур игътибарыбыз китә бүгенге көндә шушы балалар журналлары өчен. Әлбәттә, журнал аның исеме генә инде ул. Салават күперендә исеме генә, чөнки 80-90% эшчәнлек бүгенге көндә безнең социаль челтәрләрдә бара. Без аңлыйбыз, безнең балаларыбыз инде алар гәҗит журналларын бик тә кулда тотмаска тырышалар. Аларның һәрберсенең кулында телефон. Алар бүгенге көндә тулысынча интернетта утыралар. Менә шушы э, балаларга ничек итеп туган телле контентны барып э, җиткерү безнең өчен мөһим тора. Шуңа күрә YouTube'та, Instagram'да, TikTok'та төрле проектлар ясала. Алар нигездә тулысынча э, татар телендә татар мөхите формалаштыралар һәм рус телләрен кулланмыйча гына туган телебезнең чисталыгын, матурлыгын сизеп, без аралашырга тырышабыз, видео материаллар әзерләргә тырышабыз. Күптән түгел генә менә безнең э, яңа э, форматта яңа ел чыршы бәйрәме татар телендә үткәрелде. Шушы коллектив тарафыннан Курчак театрында анда 200-300 дән артык кеше, 400гә якын бала җыелды. Һәм иң мөһиме безнең инде бурыч иде чыршы бәйрәменең милли традициясен кайтару, э, татар телендә рус телен кыстырмыйча шушы бәйрәмне матур итеп үткәрү, шушы бөтен э, йолалар без үзебез дә Зиннур Зәйдович та исендәдер әле, ничек итеп Кыш бабайны чакыру, э, елка чыршы тирәсендәге уеннар, такмаклар, шигырьләр бөтенесе татар телендә әйтелеп, менә без аларның видеосын ясап таратырга җыенабыз. Безнең хыялыбыз инде һәрбер авылда, һәрбер татар э, мәктәпләрендә, бакчаларында менә чыршы бәйрәмнәре татар телендә үтсен иде дигән. Тагын бер проект безнең Салаватиклар дип атала. Безнең үзебез инде кечкенә чактан ук, э, бала чактан ук үстек шушы татар э, җырларын җырлап, әпипәләр анда төрле чыршы турындагы җырлар. Менә шул безнең бурыч тора, аларны да кире кайтару. Шушы җырларны җырлау безнең балаларыбызга да кире кайта алса, бу зур сөенеч һәм шатлык, бәхет булыр иде. Э, әйтергә телим, э, нәтиҗәләре бик уңай. Журналның тиражы инде 15 меңгә җитте. Бүгенге көндә ул бик зур һәм социаль челтәрләрдә кулланучылар саны да бик зур. Кайбер видеолар безнең 50 мең э, карау җыялар. Балалар бик актив рәвештә аларны җырлыйлар, бииләр, карыйлар һәм шушы эшчәнлек безне бик сөендерә, чөнки әле безнең өметебез зур. Милләтебезнең киләчәгенә. Чөнки татар булып туу, татар булып яшәү, татар телен аңлау, татар телендә аралашу, сөйләшү ул зур бәхет. Ул безгә әби бабаларыбыз э, тарафыннан васыять итеп калдырган. Безнең бурычыбыз не шушыны васыятьне тормышка ашырырга, юкка чыгармаска. Рәхмәт. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Мин хәзер әз генә бер-беребезне программа белән таныштырам менә бу, бу сәгатьнең. Хәзер мөмкин булса минем 7 минутлык чыгышым бар. Менә шул ел нәтиҗәләрен мөмкин кадәр сыйдырырга тырыштым мин менә берничә слайдта. Шуннан соң безнең монда э, төрле районнардан, Казаннардан кунакларыбыз килде бүген, әйме? Беренче чиратта ул безнең мәктәп директорлары. Э, хөрмәтле э, балалар бакчалары мөдирләре, укытучылар, тәрбиячеләр һәм иң зур кунакларыбыз, әлбәттә, ул безнең балалар, төрле бәйгеләрдә җиңүчеләр. Аларны да бүләкләү бөтенесе менә бүген хәзер булачак. Э, рәхим итеп, э, менә пультны алам, моннан гына сөйлим. Менә мондый сорау куйдым мин үзем алдында бүген. Чөнки бу сорау мине иң борчыганы. Балаларга журнал барып җитәрме? Ягъни журналыбыз матур, сез аны беләсез, күрәсез. Таныш аның белән, димме? Матур, дөрестән дә матур. Һәм без анда мөмкин кадәр тырышлыгыбызны кертеп, аларны эшлибез. Ләкин бик күп шалтыратулар. Редакция хезмәткәрләренә менә көненә 10 дисәм, кимендә менә шалтыраталар әти-әниләр, әби-бабайларның бик ачулары килеп шалтырата. Ник безгә журнал килми? Ник Зилә син миңа журналны җибәрмәдең дигән миннән журнал китте, дим. Журнал чыкты инде, дим. Ә ул килеп җитмәгән. Ә миңа нәрсә дип әйтергә? Алар миңа әйтәләр. Безнең балабыз, ди, балалар бакчасына барганда бер тапкыр ачып карый почта бу әйберен, ди, ящигын, ди. Кайтканда ачып карый, ди. Ул аны шундый көтә, ди. Авыл килеп җитми, нәрсә әйтим, ди. Мин гафу үтенәм, почтага мөрәҗәгать итергә тәкъдим итәм. Ләкин андый шалтыратулар көннән-көн арта, елдан-ел арта. Димәк, менә мин һәм минем редакция, без Татмедиа бу очракта ялганчылар булып калабыз. 100 кеше алмаган кешенең унысы гына шалтырата һәм зарарын белдерә. Ә, ә калганнар шалтыратып та тормый. Алар гомумән, без бүтән сезгә язылмаячакбыз дияләр дә, шарт итеп трубканы куялар. Менә шуның э, проблемалар алар күп төрле өлкәләрдә, почтадан үз авырлыклары бардыр. Ләкин әлеге проблеманы мин менә нәкъ бүген күтәреп чыгарга уйладым, чөнки бу э, менә мәсьәләнең мин бердәнбер чишелешен күрәм, ул альтернатив ысулга күчү. Һәм әлеге залда менә шул ысул буенча безнең белән ел дәверендә эшләүчеләр җыелды да инде. Бүгенге көндә, ой, мин еракка киттем. Менә гомуми тираж безнең. Иптәшләр, карагыз, Салават күперен 176 350 бала укыган быел. Ә Сабан туена 100 мең бала, бу дөрестән дә әйбәт. Әгәр дә без бу балаларның телләрен, китапка, белемгә, журналларга мәхәббәтләрен саклап калдыра алсак, болар киләчәктә башка басмаларны да укыячак, Алла бирса, татар кешеләре. Саклап кына калдырырга кирәк менә әлеге саннарны. Ләкин бер яктан күп, дип әйтәм, мактанып та әйтәм, әйме? Ләкин икенче яктан карасак, татарлар саны 20 ме? Татар балалар Татар балалары 20 мең генә, әлбәттә, юк. Бу Казанда да күпкә күбрәк, ә инде Россияне күз алдында тотсак, искитмәле әз саннар. Минемчә, бу саннарны без берничә тапкыр арттыра алабыз һәм кыска вакыт эчендә. Шуңа күрә Мин менә нәкъ менә бу альтернатив ысулны күтәрергә тәкъдим итәм. Бик күп сораучылар, ни өчен сезнең менә шундый авыр матбугат чаралары авыр, дөрестән дә, чорлар кичерә, ни өчен сезнең тиражыгыз үсә дигәндә, беләсезме, биш менә бармагыма сыярлык берничә сәбәп бар. Алар иң элек концепция, тематик булуы журналның килешәсездер. Бөҗәкләр икән, бөҗәкләр, Арктика икән, Арктика хайваннары һәм башкалар. Бу кабул итү ягыннан да әйбәт һәм без моны күктән дә алмыйбыз, айдан да алмыйбыз бу темаларны. Сез укыткан программалардан, шул ук УМК программалары нигезләнеп, анда нинди темалар бар, шул темаларга чыга журналлар ни өчен? Бала әти белән генә, әни белән генә өйдә түгел, ә балалар бакчаларында да кулланма, әзер кулланма булсын өчен тырышабыз. Фигуралы кисү, дөрестән дә, менә ел ярым элек Иделпресста яңа менә җайланма алынды һәм аның ярдәмендә әз генә кырыйларын кистек журналның. Ә бит ничек үзгәрде. Балалар аны уенчык итеп кабул итәләр һәм әллә каян күреп алып сорый башлыйлар. Менә бу шулай ук бик гади әйбер. Наклейкалар. Кайсы бала наклейка яратмый, ә бу бит әле матур кәгазьләр генә түгел, алар шул ук УМК программасына нигезләнеп, балаларның яшьләренә карап эшләнгән уеннарга ябыштыргычлар. Барысы да бик гади кебек, шулай бит? Шулай ук без Сабан туйда гомумән хәйләгә киттек. Без мәйтәм, ник языйк соң дәү олы апалар, абый апалар бу текстларны балалар журналына? Әйдәгез, балаларны чакырыйк, үзләре эшләсеннәр. Шулай итеп, яшь э, балаларны җыеп, 6-7 кеше алар, алар үзләре сәхифәләр булдыралар. Нәрсә турында телиләр, шуның турында язалар. Шулай итеп, гади генә ысул аша Яшь ераклыгы бетте. Балалар өчен якын темалар барлыкка килә башлады. Шул ук журналда һәм Сабан туйда без шулай ук күптәнге без уйлап чыгармаган алым ул уенчыклар, күчтәнәчләр тыгу. Күрәсездер, журналның бәясе артмады, ә күчтәнәчләре игътибарны җәлеп итә. 5 яшьме ул балага, 10, 10 яшьме, 15-ме, барыбер берәр күчтәнәч килсә, күчтәнәч дигәндә без инде төрле наклейкаларны, блокнотларны э, күз алдында тотып әйтәм, барыбер сөенә һәм игътибар арта. Менә шундый гади генә алымнар, минемчә, безне э, уңышка китерде. Ләкин быел менә безнең өчен тагын бик зур э, Шул үсешнең сәбәпчесе, саннар үсешенең сәбәпчесе ул сату нокталары арту. Безнең журналлар хәзер складта да түгел, өстәл астында да түгел. Алар халык күп йөри торган җирләрдә барлыкка килде. Метродагы вендинговый аппаратлардан безнең журналларны Менә күз йомганчы алып бетерәләр. О, җайлы бит. Узасың, көн саен тегендә монда барасың. Менә шундый мөмкинлекләр тудырылу өчен мин бик шат һәм алар күпкә күбрәк булырга тиеш икән аңлашыла. Ә иң танылган маркетплейсларда әлеге журналларны, гомумән бөтен Татмедиа журналларын алырга мөмкинлек булу безнең киләчәктә Э, тагын да зуррак э, безнең өчен ишекләр ачачагын мин моңа ышанам. Әле без эшли генә башладык. Ләкин Казанда әйе вендинг аппаратлары бар, ә мәсәлән Чаллыда ул юк икән, ләкин бик гади, һәрберебез көн саен куллана торган менә шул сайтлар аша журналны бер көн эчендә үзеңдә булдырып була. Һәм иң төп өлеш, ул язылуның альтернатив ысулларын эзләү дип атадым мин аны. Ул күп санлы очрашулар. Атнасына ике-өч тапкыр ел дәверендә редакция хезмәткәрләре, мин шулай ук, без э, төрле мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына чыгып, оештыру, э, очрашулар оештырабыз. Хәзер чикләр, балалар белән күрешергә ярамый диярлек, әйме? Күбрәк тәрбиячеләр белән, укытучылар белән эш ителә. Балалар сагындыра, дөресен әйтергә кирәк. Ләкин эш бара һәм шулай итеп, менә бу соңгы ел эчендә 3000 ярым тиражны Салават күпере һәм Сабантуй, менә инде гыйнвардан Казан шәһәре буйлап балалар бакчалары һәм мәктәпләр буенча таратачак. Бу зур хезмәт. Бу журналларны типографиядән ташырга кирәк. Безнең редакция сортларга кирәк. Аны тагын төяргә кирәк, водительгә илтеп бирергә, кулга тапшырырга кирәк. Ләкин шундый гади генә ысул аша үсеш мөмкин. Әле бит аның шул 350 э, торган сум торган журнал 250 сумга килә мәсәлән, име? 450 сумга килгән э, торган сабан туй 330 сумга, 120 сум аерма белән бала үз кулына тапшырыла журнал, баланың кулына тапшырыла. Бу э, Казан эчендә мөмкин. Казан эчендә без бу саннарны тагын да арттырачакбыз. Хәтта якын тирәдәге районнарга да чыгу мөмкин. Шул ук Лаешка, Арчага, э, Яшел Үзәнгә дә без тарата алабыз. Менә шундый хәлгә калдык. Почта эшләмәгән аркасында. Ләкин Чаллы, Әлмәт, Нижнекамск, Түбән Кама шикелле зур шәһәрләрдә менә әлегә бу безнең өчен зур проблема. Һәм мин моны, Шамил Михайлович, сезнең алдында әйтәм, әйме? Сез моны беләсез, бу яңалык түгел сезнең өчен дә. Ләкин үлгән почтаны терелтү мәгънәсез. Менә теге шуның белән тәмамланыр инде ул. Порошок сатып тормыш күрерләр инде алар. Шуңа күрә безгә балалар тормышына, татар теле язмышына битараф булмаган кешеләргә Менә бу эшне дәвам итәргә һәм саннарны арттырырга кирәк икәненә мин мин ышанам, беләм. Ләкин иң зур кызыксыну балаларны кызыксындыруын уяткан әйбер ул әлбәттә кечкенә генә QR-код. QR-код аша сылтама һәм безнең күп санлы 5 YouTube, YouTube канал бүгенге көндә эшли һәм бик күп төрле социаль челтәрләр. Менә шул шакмак аша зур интернет дөньясына күчә алу бу безнең журналларны башка дәрәҗәгә күтәрде. Хәзер без гади кәгазь, матур төсле кәгазьләр генә түгел, без дөрестән дә мультимедиа басма. Һәм хәзерге дәвам итер алдыннан мин әзрәк кәефләрне күтәрер өчен кыска гына ролик сорыйм куярга безнең хөрмәтле иптәшләрдән. Бәхет килер. Булса да, юлбарыс песи кебек мырлый белә. Ләкин моның өчен аның кәефе яхшы, тамагы тук булырга тиеш. Ә бу? Апельсин. Әйе, татарча әфлисун дибез. Кабатлыйбыз. Әфлисун. Афәрин. Алисә. Мин сезгә ничек булыша алам? Татарстан Республикасының районнарда, Апасларда, Биектауларда, Сарманнарда, Чирмешәннәрдә, Нурлатларда, Баулыда, Урусуда, Баулыда, Бөгелмәләрдә, Зеленодольскта, Саба калды, Саба. Сабада һәм Кукмара, Арча, Теләче, Балтач, Яр Чаллы, Әтнә районнарына аларда ашап бетерделәр. Тавык фермасы һәм страуслар фермасы һәм павлиннарныкы. Менә бик кыска гына язма, күңелләрегез күтәрелгәндер, минем дә елмаясы гына килеп тора, чөнки э, монда төп геройлар алар балалар үзләре. Э, аларның менә бер минут кына күрсәттем сезгә, ә Татмедиа Junior, э, менә быел оешкан Татмедиа Junior кысаларында без Идел һәм Ялкын журналлары белән берлектә 30-дан артык проект эшлибез. Ул видеоларның санын әйтеп бетерсәм, ул миллионлаган э, караучылар саны җыелды быел. Әйе, монда э, ни өчен безнең балаларны телефонга утыртасыз? Ни өчен шул YouTubeка беркисез дигән кешеләр булыр, мин сезне әни кеше буларак аңлыйм. Ләкин Алар без телибезме, теләмибезме, шул гаджетларда яшиләр. Без үзебез дә телефонсыз хәзер 5 минут та тора алмыйбыз, шулай бит? Шуңа күрә интернетны һәм YouTubeны татарчага өйрәттек. YouTube бер дә аңламый татарча. Хәтта татарча хәрефләрен дә аңлый башлады, видеоларын да тәкъдим итә, хәтта реклама куя башлады безнең э, видеоларга. Һәм шулай итеп менә безнең кечкенә генә 4 яшьлек кызыбыз Зөбәйдә ел дәвамында бөтен татар әлифбасын балаларга өйрәтте. Э, ул видеолар әле алар э, караулар җыя, көн саен караулар арта. Э, әлифба беркайчан да искермәячәк. Э, алай берса э, менә бу беркайчан искермәячәк, һәрвакыт актуаль булачак видеолар. Бүгенге көндә 173 600 карау җыелган. Әле алар артыр. Бу э, әле сәхифә безнең журналда да бар, ай саен бирелеп бара. Ләкин ел нәтиҗәсе итеп без, менә күрәсез, бик матур китап нәшер иттек. Аның э, тиражы зур булды, ул сатуда бар, э, э, мөрәҗәгать итә аласыз. Теләсә кайсы кибеткә яисә үзебезгә. Менә шул китап белән бала уку процессын күпкә кызыграк булачак. Монда мин теге методика турында озакка китмим. Кичә мин Әзгать Сәфәрович Әхмәтовичка бирдем әлеге китапны. Ул аны э, министр образованиега әйтермен, проблеманы аңа әйттем. Проблеманы әйтермен дип әйт, э, әйтте, чөнки миңа нәрсә дип җавап бирде министрлык. Тат, э, балалар бакчасында хәрефләр өйрәнү каралмаган. Шуңа күрә без әлеге китапны тәкъдим итә алмыйбыз. Минем күңелемдә ярсу. Ничек каралмаган мәктәпкә алалар, баланы тикшереп карыйлар, укый белмәсә мәктәпкә алмыйлар. Менә шулай. Өйрәнергә тиеш булып чыга бу бала. Димәк, 6-7 яшьлек бала әлифба белмичә, садикта ул чөнки өйрәнелми, мәктәпкә барганда ничектер каникулның 3 ай эчендә укырга язарга белеп, тестлар биреп мәктәпкә керергә тиеш. Минем өчен бу мәсьәлә коточкыч. Шуңа күрә мин монда бәйләнә алган кешегә бәйләнәм, артларыннан йөрим министрларның бу мәсьәләне хәл итик дип. Чөнки алтынчы, алты һәм җиде яшьлек балалар бу инде мәктәпкә әзерлек төркемнәрендә татар теле укытучылары булса да, әзерләргә тиеш балаларны хәрефләр белән таныштырырга, авазлар әйтергә өйрәнергә дөрес итеп. Һәм бу мәсьәләдә Алла бирсә, без ниндидер ачыклык кертеп, кертергә тырышырбыз. Э, мин теге бер дә кулларымны селтәмәдем. Э, дәвам итәбез эшне. Э, ләкин иң зур ачыш һәм безнең февральдә оешкан, менә февраль ае әле күптән түгел иде кебек бит, әйме? Салаватик төркеме 6 баладан торган төркем белән без быел инде менә 18 җыр яздырдык һәм алар Менә карагыз, 400 мең бала караган ул э, э, видеоларны һәм мин моны горурланып әйтәм, чөнки бу 400 бала өр-яңа татарча җырлар өйрәнә алды һәм бу саннар да шулай ук артачак. Кыска гына видеолар эчендә бик күп мәгълүмат сыйдырылган, ә журналда ул безнең ноталар һәм текстлар белән дә бирелә. Шулай итеп, э, никадәр мәгълүмат кә бай басмалар. Шамил Мухаммедович әйтеп китте, менә күптән түгел 21 бере көнне Татарстанны гөрләтеп, татарча чыршы бәйрәмен уздырдык. Ә инде җәй көне үк без 11 концерт бирдек төрле парклар һәм скверларда. Бу нәрсә турында сөйли? Балаларга Татар теле кирәк, татар җырлары кирәк, татар әлифбасы кирәк. Безнең максат аны җиткерү. Менә шул җиткерү системасын булдыра алсак, ә, пенсиягә китсәк тә ярый дип әйтмәдем. Ә, шулай ук безнең балалар белән аралашу даими рәвештә бара. Атна саен пәнҗешәмбе сәгать 10-да, менә инде 2 елга якын Без бирәбез татарча рәсем дәресләре. 300, 500, кайвакыт 1000 кешедән артык бала бер юлы татар телендә менә атна саен керүчеләр бар. Менә инде туганлашып, исәнләшеп утырабыз, кайбер балаларны таныйбыз. Менә шулай итеп без эшләргә илһам алабыз. Ул балалар белән бер сәгать аралашканнан соң яшәргә дә, эшләргә дә көч барлыкка килә һәм без бу эшебезне туктатмаячакбыз, дәвам итәбез. Чөнки балалар, алар менә нәкъ безнең яшәү э, чыганагы, безнең өметебез. Шуңа күрә э, бөтен көчебезне алар өчен куябыз. Һәм мин мин дип сөйләмим, без дип сөйлим. Чөнки ул сез дә, без дә килешәсездер. Ә менә кайвакыт менә шул, ә минем журналым килмәде, кайда соң минем журнал дигән бала ның соравына әле бергәләп җавап эзләргә туры килер. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер мин Шамил Мөхәммәтович сездән сорыйм, безнең хөрмәтле мөдирләргә һәм директорларга безнең кечкенә генә, әмма ихлас бүләкләребезне тапшыру. Вәсилә. Бу э, балалар бакчалары һәм э, мәктәпләр иң күп рекордлы альтернатив ысул аша подписка җыйдылар. Без аларга рәхмәтле. Аларга моның өчен аерым акча түләнелми. Аларга моны беркем дә кушмый. Бары тик үзләренең теләге белән. Менә милләтпәрвәрлекләре белән генә ярдәм итүчеләр безгә дөрестән дә бүген зур рәхмәткә һәм хөрмәткә лаек. Ел дәвамында редакция белән хезмәттәшлек итеп иң күп альтернатив подписка җыючыларга Рәхмәт хаты. Казан шәһәренең Адымнар белемгә һәм бердәмлеккә юл күп телле мәгариф комплексы дәүләт автономияле гомуми белем бирү учреждениесе җитәкчесе Шәмсетдинов Айдар Илдар улы һәм Хөснетдинова Раилә Нуретдин кызы, директор урынбасары. зур рәхмәт. Ел дәвамында безнең белән эшләп, күп подписка җыйган өчен һәм истәлеккә фото. Казан шәһәре Мәскәү районының Казан федераль университеты каршындагы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге икенче татар гимназиясе гомуми белем муниципаль бюджет учреждениесе җитәкчесе Гайнуллин Рамил Рәшит улы һәм китапханәчесе Байрашева Раушания Мөнир кызы. Икенче гимназия безнең съемочный площадка Шамил Мөхәммәтов. Ел дәвамында төзелде бишле шоу дигән проект, шулай ук балалар да проектларда катнашалар. Рәхмәт хаты, чәчәк бәйләмнәре һәм махсус бүләк. Бик зур рәхмәт. Истәлеккә фото. Иң татар мәктәбе дия. Казан шәһәре Мәскәү районының Аитова исемендәге татар телендә белем бирүче уникенче гимназия гомуми белем муниципаль бюджет учреждениесе җитәкчесе Нәгыймова Зөмәрәт Шамил кызы һәм китапханәчесе Гайфуллина Ләйлә Яһүдә кызы. Казан шәһәре Совет районының татар телендә белем бирүче 149 нчы лицей гомуми белем муниципаль бюджет учреждениесе җитәкчесе Вафина Фирдәвес Габделнур кызы, шулай ук китапханәче Миңнуллина Зөләйха Әмир кызы. Килә алмаганнарга тапшырырбыз, әлбәттә, рәхмәт. Биектау муниципаль районы Галимҗан Баруди исемендәге Биектау 4 номерлы урта гомуми белем бирү муниципаль бюджет учреждениесе директор урынбасары Газизова Нурдидә Максут кызы. Шулай ук китапханәчесе Фаттахова Алинә Рәис кызы. Биектау муниципаль районы Галимҗан Баруди исемендәге Ой, монысы булды, гафу. Зеленодольск муниципаль районы Гыйматдинов исемендәге Осиново гимназиясе җитәкчесе Саттарова Гөлинә Рөстәм кызы һәм шулай ук гимназиянең башлангыч сыйныфлар укытучысы Гатауллина Гөлгенә Рауил кызы. Казан шәһәре Киров районының 15 татар гимназиясе гомуми белем бирү муниципаль бюджет учреждениесе җитәкчесе Харисов Фәнит Фәхрас улы, шулай ук тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Габбасова Кадрия Әнвәр кызы. Казан шәһәре Совет районының 11 татар гимназиясе муниципаль бюджет гомуми белем учреждениесе җитәкчесе Госманова Айгөл Йосып кызы, шулай ук татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хафизова Зөләйха Муса кызы. Казан шәһәре Яңа Савин районының аерым предметлар тирәнтен өйрәнелә торган 170 нче гомуми белем бирү мәктәбе директор урынбасары Гарипова Илгизә Рифкать кызы, шулай ук татар теле укытучысы Нәҗмиева Алия Мансур кызы. Чәчәкләр, диплом, бүләкләр һәм алкышлар, әлбәттә. Рәхмәт бик зур. Казан шәһәре Идел буе районының 16-нчы татар-инглиз гимназиясе директоры Халимова Гөлфия Мансур кызы һәм шулай ук татар теле укытучысы Шакирова Алсу Рәшит кызы. Казан шәһәре Совет районының татар телендә тәрбия һәм белем бирүче 67 нче катнаш төрдәге балалар бакчасы мөдире Әхмәтҗанова Эльмира Асат кызы, шулай ук татар теле тәрбиячесе Миннегалиева Фәрдия Шамил кызы. Казан шәһәре Яңа Савин районының 99-нчы катнаш төрдәге балалар бакчасы мөдире Хакимова Рита Харис кызы, шулай ук татар теле тәрбиячесе Катеева Гөлназ Рафаил кызы. Балаларга журналны ирештерүдә зур роль уйнаттылар. Безгә бик нык ярдәм итүчеләр. Рәхмәт. Казан шәһәре Мәскәү районының КФУ каршындагы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге икенче татар гимназиясенең мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен төркемнәре мөдире Шәрәфиева Рәмзия Рафис кызы һәм татар теле тәрбиячесе Гыймадиева Гөлназ Марсель кызы. Татар телендә тәрбия һәм белем бирүче 206 катнаш төрдәге балалар бакчасы мөдире Сибгатуллина Алсу Фуат кызы һәм шулай ук өлкән тәрбияче Гатауллина Лилия Мирасим кызы. Казан шәһәре Киров районының татар телендә тәрбия һәм белем бирүче 321 катнаш төрдәге балалар бакчасы татар теле тәрбиячесе Захарова Раушания Низаметдин кызы һәм шулай ук мөдире Камалиева Нурия Нурислам кызы. Шулай ук Казан шәһәре Совет районының татар телендә белем һәм тәрбия бирүче 115 нче номерлы катнаш төрдәге балалар бакчасы мөдире Исламова Гүзәл Рамил кызы, шулай ук татар теле тәрбиячесе Бәдретдинова Гөлназ Мансур кызы. Хөрмәтле укытучылар, зур рәхмәт. Иң зур рәхмәтем сезгә. Истәлекле фотолар өчен рәхмәт. Соңрак, безнең әле күп Рамил абый котланучылар, Алла бирсә. Һәм э, тагын бер тапкыр, менә баш иеп рәхмәт әйтәм сезгә. Менә ул балалар белән эшләүләрен, ул акчалар да җыеп. Безгә тапшырулар никадәр э, авыр хезмәт икәнен без аңлыйбыз. Без дөрестән дә аңлыйбыз. Ләкин сез булмасагыз, барыр ярдәм сорар кешебез дә юк бит безнең хәзер, әйме? Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Алга таба чакырыгыз, килербез, мастер-класслар, очрашулар, татар теле дәресләре. Без һәрберебез татар теле белгечләре диярлек монда. Без һәр яктан эшегездә ярдәм итәргә әзербез. Һәм сез дә безгә үзегезнең киңәшләрегезне, сорауларыгызны, ниндидер темалар яктыртуын шулай ук без кабул итәбез. Аны э, менә без үзебез утырып хәл итә торган мәсьәләләр, ниндидер тема кирәк икән, э, ниндидер конкурста катнашырга кирәк икән сезгә. Без һәрвакыт ачык. Һәм мин форсаттан файдаланып, вакытым, вакытыгызны алам инде. Үземнең беренче ярдәмчеләрем, Салават күпере журналының баш мөхәррире урынбасары Гөлназ Зиядин кызы Ярмиевага һәм Сабантуй журналының баш мөхәррир урынбасары, минем кызларым, минем урынбасарларым, Руфия Рауль Рифгать кызы Мөхетдиновага, минем өчен Руфия ул, Мөхетдиновага зур рәхмәтләремне җиткерәм. Гөлнара Хәйдәрова шулай ук безнең әкиятләр авторы да, очрашуларга бик теләп йөрүче мөхәрриребез дә. Сезгә, кызлар, зур рәхмәт. Армый, талмый, Буран карга карамыйча таптадылар сезнең сукмакларны. Бик зур рәхмәт. Шулай хәбәрләшеп, дус яшик. Ә хәзер без инде бәйрәмнең икенче өлешенә әкренләп күчәбез. Ул Шәвәли премиясе э, дигән премия игълан иткән идек. Һәм э, бу Сабантуй журналы узган ел 2000 әле инде 2020 елның җәендә игълан иткән идек. Менә шул вакыт эчендә бик күп иҗади эшләр килде. Э, һәм шуның э, нәтиҗәләрен әйтергә һәм гомумән э, балалар иҗат итү мөһимме, кирәкме, әлеге конкурсларны оештыру урынлымы дигән сорау белән без филиалыбызның җитәкчесе Сәхнә журналы баш мөхәррире һәм Салават күпере журналына нигез салып беренче 25 ел буе миңа кадәр баш мөхәррире булган Зиннур Зиятдин улы Хөсниярга минем әтиемә бирәм сүзне. Рәхим итеп менә э, язучылык турында берничә сүз. Бу Шәвәли премиясе дигәннән бер вакыйга искә төшә. Безнең моннан бер 25 еллар элек микән Салават күперенең Шүрәле премиясе дигән премиясе бар иде. Без әле дә хәтерлим, бүгенгедәй менә бер шаккатмалы хәл булды. Шуны искә төшергәч, минем менә кайнар тәпәйле кырмыскалар дигәнчә башлый тәннидән, тәннән. Э, Казан читендә Залесный дип йөртәбез инде русча. Урман арты бистәсе бар, шунда Ләйсән микән, балалар бакчасына бардык Ләбиб Лерон белән. Бер 25 ел элек булыр. Зилә ул вакытта өстәл астында мүкәләп йөри торган вакыт вакытлар, әйме? Шуннан ярты сәгать балаларны уйнаттык, журналлар бүләк иттек, шушы премия, Шүрәле премиясен тапшырдык, шигырьләр сөйләдек, җырлаттык. Бик күңелләре булды шикелле. Бетте бәйрәм, тәмам булды. Без Ләбиб Лерон белән кырыйга барып утырдык. Шуннан карап утырам, бер заман 6 яшьлекләр болар, э, өлкән төркем, бер рәткә тезелделәр дә, безгә таба әкрен генә килә башладылар. Мин әйтәм, кул тамга автограф алырга килә дисәң, кулларында бер китап, журнал юк, куллары буш, безгә таба солдатлар кебек атлап киләләр. Әйтәм, нәрсәгә килә инде бу балалар дип, аптырап, карап утырып бастым. Килделәр. Бу катнаш бакча, татар бакчасы түгел. Әмма килделәр дә бер сүз дә әйтмәделәр. Чираттан безне кочаклап чыктылар да, менә шунда китеп бардылар. Тәрбиячеләр торып шмакта. Карыйм, махсус оештырылган бу дип уйладым инде, әйме? Юк, тегеләрнең күзләре маңгайларында һәм авызларын ачканнар. Махсус оештырылмаган, әйме? Шуннан соң менә мәйтәләр бит балалар өчен эшләүнең ни нәтиҗәсе. Күздән яшь ага. Күздән яшь ага, әйме? Шуннан тагын менә монда килгәч инде форсаттан файдаланып, шушы журналлар турында бер гыйбрәтле вакыйга сөйлим. Мин пединститутта укыдым. Э, бер елны сабакташ дустым бергә институтта укыган туйга чакырырга килгән мине, кызы кияүгә чыга икән, малай өйләнгән. Э, үзе килеп чакырды. Ярар, әйтәм, барабыз. Менде шундый дәү егетләрем, дәү кызларым бар, моннан күптән күрешкән юк. Әйе ди, менә кияүгә чыга, кияү әйбәт. Менә нәрсә эшләтәсе инде, урыска чыга инде, берничә булмый ди. Хәзер заман шундыйдыр инде, язмыштыр инде ди. Илдар исемле, яшермәйчә миңа үзенә әйттем, туры. Илдар, мин әйтәм, монда бит синең кызыңның гаебе юк бернинди. Син бит беләм мин сине, мин әйтәм, без синең белән аралаштык. Син бит бу балаларыңа яшь вакытта, бала вакытта ни Салават күпере журналы укытмадың, яздырмадың, ни Сабантуй укытмадың. Проблема бит синең кызың белән, марҗага әйләнгән кызың белән, э, малаең белән урыска кияүгә чыга торган кызың да түгел. Проблема синдә, мин әйтәм. Неужели шулай ди? Менә уйлап кара, мин әйтәм. Әгәр дә мин әйтәм, мин гомерем буе Бу Салават күпере журналын мин әйтәм, нәрсәгә чыгара башладым? Чөнки Зилә кеп-кечкенә, күршедә бүтән милләтләр яши, казаклар, үзбәкләр, руслар, әнисе тем более Казахстаннан кайткан, мин әйтәм, мин курыктым. Бу дәү үскәч, җиткән кыз булгач, мин әйтәм, руска кияүгә чыкмасын дип, әйме, шуның өчен уйлап чыгардым мин Салават күпере журналын, дип шаяртып әйтәм инде. Ә менә бу Шәвәли премиясе дигәннән, Язучыларның сүзләренә ышанырга ярамый. Шәвәли премиясе дигәннән, вафатына бик озак та калмаган иде мәрхүмкәй Роберт Миңнуллин Сабантуй журналының баш мөхәррире булып ташлады бит инде һәм Яшь ленинчы дигән исемнән Сабантуй исемен ул тапты. Зилә бик үтенеп чакыргач, авыруына карамастан, бик каты авыруына карамастан, редколлегия утырышына килде һәм Зиләгә менә әйтте, Зилә, безнең Шәвәли дигән герой бар ие. Ул геройны зинһар юкка чыгара күрмәгез. Аның бәлки уйларсыз, аның премиясен булдыру турында дип. Менә безнең Шамил әфәнденең ашыгыш китеп барды. Аңа рәхмәт, Татмедиа җитәкчеләренә рәхмәт һәм Салават күпере Сабантуй журналына рәхмәт. Сабантуй журналының хәзер Шәвәли дигән премиясе бар. Шул премия хакында Менә уйлауга минем кылт итеп үзебезнең популяр шагыйребез, Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин искә төшә. Дөрестән дә шулай, мин бу премияне васыять итеп, менә сүз биргәнгә күрә үткәрдем дип әйтсәм дә дөрес булыр. Һәм Килгән эшләрне дә бәяләү җайлы булмады. Берничә этаптан, этапта жюри әгъзалары эшләде, эшләде. Нигездә язучылар булды. Безнең Татмедиада монда ярты бина язучылар һәм журналистлар, шуңа күрә монда чын профессионаллар карады. Эшләрне бәяләү авыр булды. Әмма Гран-прига лаеклык иҗади эш ачыкланмады. Шуңа күрә без акчалата премия бу. Балаларга акчалата премия бирәбез, чөнки үзләреннән сорадык, нәрсә кирәк дип. Үзебез алабыз, үзебезгә кирәген, акчасын бирегез диделәр. Балалар уйлап тормыйлар, хә турысын әйтәләр. Шуңа күрә аларга нәрсә кирәк, менә шуны э, Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз, дуслар. Алга таба да әдәбияткә, сәнгатькә багышланган бәйгеләр күп булачак Сабантуй һәм Салават күпере журналларында. Мин сезне дә, сезнең укучыларыгызны да анда катнашырга чакырам. Рәхмәт, Изнур Зәйдинович. Үземне генә калдыралар болар. Хикәя номинациясендә өченче урын, Яр Чаллы шәһәре 41 нче мәктәп укучысы Вилдан Гыймазов. Әйдәгез, алкышлыйк әле безнең яшь язучыларыбыз, укучыларыбыз. Рәхмәт. Шулай ук хикәя номинациясендә икенче урын Яр Чаллы шәһәре 41 нче мәктәп укучысы Әдилә Закирова. Яр Чаллыдан килгәннәр бүген. Рәхмәт бик зур. Монда э, аерым әйтергә телим, мин э, Ак каурый дигән балалар оешмасы эшләп килә. Әлеге оешма безнең э, журналда сәхифә алып бара. Һәм аерым рәхмәтләремне мин җитәкче менә бу әлеге төркемнең җитәкчесе Вагизова Гөлия Наил кызына, Гөлия Наилевнага җиткерәм. Чөнки менә бу балаларны өйрәтергә дә кирәк бит, шулай бит? Юнәлтергә дә кирәк. Шуңа күрә иҗат түгәрәкләре җитәкчеләренең эшләре шулай ук бик катлаулы һәм хөрмәтле. Шулай ук җитәкчеләре Вагизова Гөлия Наил кызы Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Хикәя номинациясендә беренче урын Яшел Үзән районының 16 нчы мәктәп укучысы Ралинә Ханзарова. Чыгыш ясады. Әфәрин. Беренче урыннарга 5000 сертификат. Әйдәгез алкышлыйк әле тагын. Әкият номинациясендә өченче урын Казан шәһәре Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге икенче татар гимназиясе укучысы Дилбәр Сафина. Котлыйбыз, Дилбәр, уңышлар сиңа. Фотога төшәбез. Ха? Шулай ук әкият номинациясендә икенче урын Сарман урта мәктәбе укучысы Тимур Валиев. Тимур, котлыйбыз сине, тәбриклибез сине чын күңелдән. Әкият номинациясендә беренче урын Әгерҗе районы Деветернә авылы мәктәбе укучысы Ислам Фәррахов. Афәрин, Ислам. Бөтен фотоларны без Инстаграмда Салават Күпере Сабантуй аккаунтларында урнаштырачакбыз. Сез дә безне билгеләргә онытмагыз, зинхар. Алмашыйк фотоларны. Шигырь номинациясендә өченче урын Казан шәһәре Габдулла Тукай исемендәге беренче татар гимназиясе укучысы Зилә Муллагалиева. Котлыйбыз, Зилә! Шулай ук шигырь номинациясендә тагын бер өченче урын Сарман районы Җәлил бистәсенең беренче мәктәбе укучысы Ильвина Хәбибуллина. Әфәрин, Ильвина. Шулай ерактан килгәнегез өчен рәхмәт. Шигырь номинациясендә безнең шулай ук икенче һәм беренче урын ияләре бар. Әйтеп кенә китәм, алар килә алмады, шулай бит. Икенче урында Бөгелмә шәһәренең өченче мәктәбе укучысы Ралинә Хисәмиева. Үзе булмаса да алкышлыйк. Һәм беренче урында Башкортстанның Кушнаренко районы Калтай авылы мәктәбе укучысы Зифа Нуриева. Әйдәгез алкышлап алыйк, рәхмәт. Рәхмәт, Исмәт Балаларга фотолар якты истәлек булыр, файдалы, кирәкле бүләкләр алыгыз зинхар үзегезгә. Шулай итеп мин бәйрәмебезнең өченче өлешенә күчәм әкренләп. Ул да булса безнең хөрмәтле тәрбиячеләребезгә игътибар итик. Чөнки безнең ел дәвамында Салават күпере минем ярдәмчем дигән махсус тәрбиячеләр өчен генә бәйгебез барды. Ул авыр гына иде, ул өч этаптан торды. Ул иң элек безгә укытучылар ничек итеп Салават күпере журналы үзләренең дәресләре дә кулланга куллануны аңлатучы видеолар юллады. Аннан соң без алар белән э, туры эфирларга Инстаграм да чыгып э, күрдек, карадык әлеге э, эшләрне, иҗади эшләрне дип әйтим инде, чөнки иҗат булмыйча бер бернинди эшне дә башкарып булмый. Ә соңыннан и түгәрәк өстәл оештырылды һәм Тагын бер э, үтенечем бар. Менә без сезгә көн саен эшегездә файдалы булырга тырышабыз. Салават күперен э, һәм Сабан туен әйтәм. Э, тагын нинди яктан үзгәрергә тиешбез? Менә сездән фикерләр, тәкъдимнәр көтәм. Ә хәзергә иң алдынгы, иң булган, уңган тәрбиячеләрне без бирегә чакырабыз һәм аларга хатын-кызларча бик матур сюрприз бүләгебез бар. Рәхим итегез. Салават күпере минем ярдәмчем бәйгесендә өченче урын алган татар теле тәрбиячесе Минсафина Галия Минзәки кызы бүләкләнә. Татарстан Республикасы Аксубай муниципаль районы Буратино балалар бакчасы. бирми калганбыз. Рәхим итеп алыгыз бүләгебезне. Диплом, сертификат безнең бер матур кибеткә. Бер матур кибеткә исемен әйтергә ярамый. Кирәк Һәм чәчәк бәйләме. Әйе. Алкышлар, Минсафина Галия Минзәки кызы. Безгә яңа ел күчтәнәче ясагыз, рәхим итегез. Салават күпере минем ярдәмчем бәйгесендә икенче урын алган татар теле тәрбиячесе Гарипова Ризәлә Ривгать кызы бүләкләнә. Казан шәһәре Авиатөзелеш районының 78 нче номерлы катнаш төрдәге татар телендә тәрбия һәм белем бирүче балалар бакчасы. Шулай ук диплом, чәчәк бәйләме һәм Махсус бүләк сертификат бер матур кибеткә. Рәхмәт. Беренче урын Салават күпере минем ярдәмчем бәйгесендә беренче урын алучы Татарстан Республикасы Азнакай муниципаль районы Азнакай шәһәренең катнаш төрдәге 18 нче Улыбка балалар бакчасы Коллективы, биредә безнең җиңүчеләребез берничә. Дедушева Евгения Владимировна, өлкән тәрбияче. Шәрифуллина Резидә Закариевна, татар теле тәрбиячесе. Шулай ук Мостафина Айгөл Фәнис кызы, Хәбибуллина Фәйрүзә Фәнис кызы, татар теле тәрбиячеләре һәм тәрбиячеләр. Җиңүчеләребез Азнакайдан килде. Сезне күреп шаккаттык. Сезгә алда зур уңышлар теләп калабыз. Һәрбер катнашучыга дипломнар, чәчәк бәйләмнәре һәм бүләк тапшырыла. Бик зур рәхмәт. Әйе, балалар белән эшләү. Мин э, кайвакыт кызымны иртә белән илтәм, кич белән алган вакытта ничек чыгыплар качмыйлар икән бу тәрбиячеләр бу балалардан дип әйтәм, ә бу чөнки мин күптән чыккан, чыгып йөргән булыр идем инде, яисә үз-үзләрен әллә кемгә куеп йөрүче беренче, икенче, өченче класс балалары, дөрестән дә балалар башка төрле. Балалар бездән дә, безнең әти-әниләрдән дә аерыла, ләкин алар бездән дә акыллырак, бездән дә талантлырак булып үсәчәк. Без шуның өчен барлык көчләребезне куеп эшлибез. Тагын бер тапкыр, хөрмәтле педагоглар, рәхмәт сезгә эшегез өчен. Э, бәйрәмебезнең иң кызыклы өлешенә, онлайн өлешенә күчәбез. Чөнки безнең Сабан туй журналы язылучылары арасында э, хәзер без онлайн уйнатабыз телефон, смартфон. Аның өчен миңа кирәк булачак лототрон һәм берәр матур Акыллы, уңган, булган, җитез бала. Кайсыгыз әле ул? Хаммасы да матур. Әйдәгез, мин хәзер сезнең яныгызга чыгам. Исемең ничек әле, дустым? Булатмы? Илнур ди. Илнурмы? Димәк, без хәзер Сабан туй журналы язылучылары, алар күрәсезме, үзләре квитанцияләрен безгә җибәргәннәр. Телефоны да монда, алыйм әле телефонын. Ватылыр, кеше әйбере булачак. Әле мин аны бик теләп күрсәтәм дә. Менә шундый заманча телефон балаларга шул кирәк. Эчендә телефон бармы? Балтырый, бар, бар. Шуңа күрә без хәзер менә синең белән, синең кулың белән менә бу телефонның хуҗасын табабыз. Ризамы? Сабантуй журналына язылу мөмкин 10 гыйнварга кадәр, әмма телефон тотып булмаячак инде кызганычка каршы, чөнки хәзер туры эфирда без Тимур белән аны уйнатабыз. Димәк, телефон кулымда, моны әйләндерәбез. Үзем әйләндермә, дөрес булмады. Булды. Әйе. Хәзер ачам. Һәм беренче кулыңа эләккән, сайлап торма, беренче кулыңа эләккән кәгазьне чыгарасың, алай дөрес була, иә? Димәк, хәзер заманча өр-яңа матур телефон хуҗасының исеме ул. Үзең укыйсыңмы? Шигырь Тансылу Фанисовна. Дәүләт Тансылу Фәнис кызы бу укучыбыз вә безнең аның әнисе аны әлбәттә ачыкларбыз. Шулай менә Тансылу ханымны, туташны безнең элемтәгә чыгарга чакырабыз. Сезнең телефоныгыз редакциядә, сезне яңа елга кадәр көтеп тора, зинһар килегез, каникуллар вакытында эшләмибез. Без сезне котлыйбыз һәм алга таба Салават күпере һәм Сабантуй ярты ел саен да шундый кыйммәтле бүләкләр уйната. Аның өчен бары тик язылырга кирәк. Сез барыбер языласыз. Шунда иренмичә копияне җибәрсәгез, Бәлки, телефон һәм башка төрле кыйбатлы матур бүләкләр сезгә булыр. Ә бүген Таңсылу җиңүче. Эшенә. Шуның белән безнең төп өлеш бүләкләнүчеләр дә, һәрберегез бүләгез бардыр ышанам. Берегезне дә онытмадыкмы? Ә, канәгать, без сездән канәгать, сез дә бездән канәгатьтер дип ышанып калып, чын күңелдән без әлеге тантаналы бүләкләүне э, тәмамлыйбыз. Әгәр дә әйтергә фикерләрегез, сүз теләкләрегез бар икән, безнең әле 5 минут вакытыбыз бар. Юкмы? Рәхим итегез. Урыннан микрофонны кабызып әйтсәгез дә була, йөрмичә, әйе, анда ишетелә. Кайын. Хәерле көн, э, кунаклар, безнең безнең күңелебезне күрүче Салават күпере, Сабантуй журналы җитәкчеләре. Бүген сүзебезне әйтмичә китергә мөмкин түгел. Хисләр ташып утыра. Шуңа күрә э, үзебез белән алып китеп булмый. Бу хисләрне, бу сүзләрне сезгә э, Аллаһының рәхмәте булсын. Балаларның, безнең күңелне күргәнегез өчен. Салават күперенең, э, билгеле Сабантуй журналының да инде әйтәсем килә, Салават күперенең журналының гомере озын булганына аптырыйсы юк. Аның э, дөньяга килеп чыккан э, көненнән үк аның шундый матур, сыйфатлы кәгазьдә чыгуы, э, бу инде үзе күрсәтеп тора иде аның шундый дәрәҗәле, шундый сыйфатлы, әйбәт журнал буласын. Һәм инде менә бүген дә ул үзен оправдать итте дип әйтик инде. Менә бу халык белән, балалар белән, кеше белән эшли белүегезне, бу инде билгеле безнең минем якташым Зиннур Хөсниярнең бик зур өлеше. Бу якташ булган өчен генә түгел, бу дөрестән дә шулай. Дөрестән дә шулай. Аның э, аларның уйлап тапкан менә ул Сәйяр театры, ул балаларга бик зур э, ярдәм. Менә без балалар белән шөгыльләнәбез мәктәптә, ел саен катнашырга тырышабыз. Бу әйтеп бетергесез балаларга ярдәм. Әгәр дә аны уйлап тапмаган булсагыз, без инде э, шулай ук теге икенче төрле әзерләнгән булыр идек. Ә без инде конкурста катнашабыз, җиңәбез дип әзерләнәбез. Һәм инде ә ул балаларга Әйтеп бетергесез файда. Алар татар теленә өйрәнәләр, алар инде сәхнәдә үзләрен тотарга өйрәнәләр. Әле менә Зәкәрия конкурсында катнашкан иде. Кәрия Зәкәрия конкурсында әле нәтиҗәләр юк ахры әле, әйме? Аны көтәбез нәтиҗәләрен. Анысы да бик әйбәт, чөнки татар уеннары, э, милли уеннар онытылып бара иде. Бу бик әйбәт безнең өчен. Шулай ук яңадан-яңа э, шундый уйлап таба, табып торасыз, э, милләтебезнең теге тарихын онытмаска мөмкинлек тудырасыз. Сезгә менә бик зур рәхмәт. Менә бүген шундый матур букетлар бирдегез. Мондый букетны безнең 30 ел э, мәгариф бүлегендә эшләп әле безнең Министерство образованиеның да биргәне юк. Бик зурладыгыз, бик зур рәхмәт сезгә. Боларны кисерсез инде. Әнә, бик зур рәхмәт. Менә күңелем тулып утыра. Э, Беләсезме, үземнең дә, чөнки дөрестән дә көчебезне э, жәлләмичә кызлар белән минем 8 бөртек кызым бар, ике редакция 8 кешебез, әйме? Э, армый талмый төрле якка чабабыз, хәл бетә. Ләкин сезнең менә шундый сүзләрегез һәм бүген килүегез э, Үзе бер рәхәт, үзе бер рәхмәт сезгә. Һәм килә берничә ел көннән э, яңа ел Алла бирсә. Тормышлар авырлаша, авыру артыбыздан йөри. Шундый куркыныч заманда яшибез. Шулай булуга карамастан, тормышка оптимизм белән карап, алга таба елмаеп, бергәләшеп барырга язсын. Сәламәтлектә икенче елга да бергәләшеп эшләргә, күрешергә язсын, хөрмәтле Педагоглар, балалар, әти-әниләр, журналистлар барыгызга да безгә вакыт бүлгәне, бүлеп биргәнегез өчен зур рәхмәт. Бөтенебез, бөтен редакция исеменнән рәхмәт. Зур рәхмәт. Бүген алган безнең әлеге кыйммәтле бүләкләр балаларга алга таба да иҗат итәргә стимул булыр. Рәхмәт бик зур сезгә. Рәхмәт үзегезгә. Рәхмәт. Ал, Дилә. Бер фикер ишеттем әле мин. Һәм дөрес фикер. Салават күпере белән Сабантуй журналларын укыган балаларның әти-әнисен, туганнарын, әби-бабасын хәтта ковид та алмый дөрес булса. Тикшереп карый әле шуны киләсе елда.